Жәй ойларында Республика Милли китапханасы үз эшен тагын да җанландырды. Китапхана яңа бинага күчкәч, китап сөючеләр белән элемтәләрне ныгыту өчен яңа мөмкинлекләр ачылды. Татарстан радиосының иртәнге турыдан-туры эфирында Милли китапхананың фәнни һәм методик эшләр буенча директор урынбасары Ирек Ходыев эшчәнлекнең төп юнәлешләре, китапхана тормышындагы яңалыклар, китап укучыларны җәлеп итүнең заманча формалары белән таныштырды. Милли тарихи китапларны, сирәк очрый торган басмаларны саклап калу буенча күрелә торган чараларга тукталды. Студия кунагына без дә берничә сорау бирдек. Хәерле иртә, Ирек әфәнде. Хәерле иртә. Интернет чорында китап укучылар кимемәдеме? Статистика мәгълүматлары бармы? Татарстан Республикасының Милли китапханасы ул безнең республикада бүгенге көндә эшләп килә торган 1000 ярымнан артык китапхана өчен методик үзәк булып санала. Шуңа күрә без республикада булган барлык китапханәләрнең дә менә шушы Мәдәният министрлыгы буйсынуында булган барлык китапханәләрнең район, авыл китапханәләренең, шәһәр китапханәләренең эшчәнлеген күзәтеп барабыз, аларны өйрәнәбез, анализлыйбыз. Бүгенге көндә ышанып, раслап әйтергә мөмкин. Китап укучыларның саны соңгы бер 20-30 елда кимесә дә, бүгенге көндә китап укучылар бар, күп һәм аларның китап укуның сыйфаты да елдан-ел арта бара дип әйтәсем килә. Ләкин яшьләрне, яшь буынны, балаларны китап уку культурасына өйрәтү ихтыяҗы барлыгында монда әйтеп үтәргә кирәк дип саныйм. Аудиокитаплар чыгарылмадыга кирип бара, бу эштә катнашасызмы? Безнең китапханәдә әле мондый эш аудиокитапларны яздыру эше алып барылмый. Моның белән нигездә күбрәк аерым студияләр, нәшриятлар шөгыльләнә. Инде алар әзерләп чыгарган продукцияне без үзебезнең китапханә фондларына алдырабыз һәм укучылар хөкеменә укучыларның ихтыяҗларын исәпкә алып тәкъдим итәбез, популярлаштырабыз. Киләчәктә безнең китапханәдә хәзер яңа бинада тавыш яздыру студиясе дә бар. Ниндидер бик зур ихтыяҗ булган әсәрләрне һәм китапларны алга таба үзебезнең китапханә студиясендә дә яздыру мөмкинлеге булыр, ачылыр һәм бу эш җайга салыныр дип өметләнәм. Ирек әфәнде, җәйге чорда китапханә эшчәнлегендә нинди яңалыклар булды? Хәзер яңартылган бинада мөмкинлекләр бик күп, яңа мөмкинлекләр дә ачылды. Халыкны күбрәк үзебезгә җәлеп итәр өчен һәр төрле традицион булмаган, яңа төрле чараларда үткәрелә бәйрәмнәр, кичәләр, лекцияләр, очрашулар. Хәзер китапханәдә сабыйлар белән, балалар белән, яшүсмерләр белән эшләү мөмкинлекләре бар. Хәзер без үзебезнең китапханәбезгә һич курыкмыйча урыннар, күргәзмә заллары булу сәбәпле башка төрле иҗат әһелләрендә чакыра алабыз. Махсус аерым залыбыз да бар. Анда да менә күп санлы кешене дөрес соңгы вакытта менә бу пандемия сәбәпле бик күп кеше җыя алмасак та аерым аудиторияләргә күпмедер сандагы халыкны җыеп менә шушындый чараларны үткәрә алабыз. Бик матур ачык террасыбыз бар. Анда һәр төрле чаралар үткәрелә. Ягъни халкыбызны китап укуга җәлеп итү эше алып барыла һәм яңа бина ачылу сәбәбе белән дәдер, шушы эшчәнлекнең активлашуы белән дәдер, безнең бинабызга көн саен 1000 ярымнан алып 2000-гә кадәр, хәтта 2000-нән дә артык кеше килә һәм без бу укучылар санының артуына бик сөенәбез һәм аларга китап бирү күләме дә шактый нык артты. Хәзер безнең китапханәдән өйгә китап алып уку мөмкинлеге дә бар. Китап укучылар конференцияләр үткәрәсезме, тематик күргәзмәләр оештырасызмы? Китап укучылар конференциясе дигәннән соңгы вакытларда шушы китап авторлары, әсәр авторларының үзләре белән очрашу, алар белән җанлы аралашу, әңгәмә алымнарына өстенлек күбрәк бирелә һәм нәкъ менә китап укучыларда, китап сөючеләрдә шушы алымны үз итәләр. Ныграк үз итәләр. Шуңа күрә менә мондай очрашулар күп санлы тамашачылар катнашында уза. Монда кызыксыну да зуррак була һәм автор белән турыдан-туры аралашу аңа
тамашачының үз тәсирен әйтүе, шулай ук авторның да аңа карата тиешенчә күңелендә булганын ачып җавап бирүе, ул шактый ук отышлы алым. Күргәзмә залларыбыз, хәзер күргәзмәләр оештыручы мөмкинлекләребез шактый зурайды, үсте. Biz инде ниндидер кичкенә берничә киштәдән тора торган китап күргәзмәләре оештыру белән бер рәттән хәзер зур китапка багышланган, китап белеменә багышланган зур күргәзмәләрдә, китап тарихына багышланган зур күргәзмәләрдә оештыру мөмкинлегенә ия булдык. Нәкъ менә шундый күргәзмәләрнең берсе Татар китабының глобаль дөньясы дигән күргәзмә бүгенге көндә безнең Татарстан Республикасы Милли китапханәсенең яңартылган бинасында Пушкин урамы 86 йортта эшли һәм аңа килүчеләрнең саны да көннән-көн арта бара. Чит төбәкләрдә яшәүче татарлар белән элемтәләрегез нинди? Бу юнәлештә безнең берничә төрле эшчәнлек алып барыла. Аның берсе шушы чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезгә хезмәт күрсәтә торган китапханәләрнең фондларын баетырга ярдәм итү. Без республикабызда чыккан татар телендәге һәм халкыбызга, республикагызга багышлап рус телендә чыккан китапларны шушы Россия төбәкләрендәге, хәтта якын, ерак чит илләрдәге китапханәләргә дә әледән-әле җибәреп торабыз. Икенчесе нәкъ менә сорауда әйтелгән онлайн тәртиптә әдипләр белән очрашуларны да оештырабыз. Мәсәлән, безнең Нижневартовский шәһәрендә яшәүче милләттәшләребез белән Татарстанда яшәүче бик күп олы һәм популяр әдипләребезне, язучыларыбызны очраштырдык. Онлайн видео күпер аша дип әйтик инде, һәм шактый күп милләттәшләребез аларның иҗаты белән, үзләре белән аралашып, иҗаты белән турыдан-туры танышты, һәм аларның әсәрләренә, аларның иҗатларына шактый күп милләттәшләребезне якынайтуга ирештек. Алга таба да мондый эшләр әлбәттә дәвам ителәчәк. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Татарстан Милли китапханәсенең фәнни һәм методик эшләр буенча директор урынбасары Ирек Ходыев белән әңгәмә карадыгыз.